اقرأ باسم ربك الذي خلق. Әбу Һурайрадан бу хәдис килә. Иманлы кеше бер кайгыдан коткарган кешене Нәффәс Аллаһу анху курбатан мин кураби яумил кыяма. Аллаһ кыямәт көнне бер кайгыдан коткарыр. Ва ман яссара аля муъсир. Бирәчәге булган, бурычлы булган кешегә, кешенең хәлен җиңеләйткән кешегә Яссараллаһу алейхи фид дунья вәл ахира. Аллаһ аның үзенең хәлен бу дөньяда да, ахирәттә дә җиңеләйтер, кардәшләрем. Ва ман сатара муслиман, иманы булган кешене каплаганны, ничек каплаганны, ягъни гөнаһын күрсәтмәсә, күрсәтмәгән булсаң, гөнаһ кыла, гөнаһын каплыйсың, башкаларга күрсәтмисең дигән мәгънәдә килә. Сәтәрәһуллаһу фид дунья вәл ахира. Аллаһ субхану ва тәгалә дөньяда да, ахирәттә дә каплар. Ягъни аның кимчелеген, аның гөнаһын күрсәтмәс. Ягъни әгәр син мусульман кардәшеңнең гөнаһын күрсәтсәң, әзер бул, Аллаһ Тәгалә синең дә гөнаһын, синең дә кимчелеген күрсәтергә мөмкин. Валлаху фи ауни абди ма кана абду фи ауни ахих. Аллаһ үз колына ярдәм итер хәтта ул үз кардәшенә ярдәм иткәнчегә кадәр. Ва ман салака тарикан ялтамасу фихи илман белем ала торган юлга баскан колына сахалаллаху лаху би тарикан иләл җәннә. Аллаһ җәннәткә юлын җиңеләйтер. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم Кешеләр Аллаһ өендә җыелып, бергә Аллаһ китабын укысалар, өйрәнсәләр, илля назалат алейхимус сакина, аларга башка нәрсә булмас, илля тынычлык аларга төшер. Ва ашиятхум ва ашиятхум ар-рахма, рахимлек ялварып алыр, алыр. Ва закарахум Аллаху фи ман индаху, һәм Аллаһ аның алдында булган арасында булганнары арасында аларны искә алыр. Ва ман абдаа би ва ман абатаа бихи амалуху лам юсри бихи насабуху. Эшләре тоткарлап калганнарга аларның чыгышлары, нәселләре Тизрәк хәрәкәтләргә ярдәм итмәс. Бу хадис, кардәшләрем, Муслимда килгән хадис. Ягъни, кайбер очракларда монда кешеләр әйтәләр, менә минем әбием шулай булган, бабаем шулай булган, теге болай булган. Ярый, кардәшем, алар үз-үзләре өчен җавап бирәләр. Урыннары җәннәттә булсын. Ләкин алар синең өчен җавап бирмиләр. Син үзең эшләреңә кара. Шуңа күрә безнең нәселләребез безгә ярдәм итмәс. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху шулай ук Кызына Фатыйма әйтте, мин сиңа ярдәм итә алмам. Изгелек кыл, гамәлләр кыл, дигән мәгънәдә хәдисе бар. Шуңа күрә менә бу хәдискә карасак, кардәшләрем, кайбер кызык хикмәтләр үзебезгә алырга мөмкин. Иң беренче, мөселман мөселман кардәшенә кардәш бердән-бер булырга тиешләр. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху бер хәдисендә әйтә, үзенең мәхәббәтендә, рәхимлек сыйфатында, кайгысын уртаклашуда иманлы кешеләр бер җәсәд сыман. Әгәр бер әгъза авырып авырый башласа, бөтен җәсәд тә аңа йокысызлык һәм кызыллык белән җавап бирә. Бу хадис Аль-Бухарида һәм Муслимда килгән. Шуңа күрә иманлы кардәшләр бер-берсенә ярдәм итәргә тиешләр. А, бу минем эшем түгел дип түгел. Бу синең җәсәдең. Әгәр дә син аңа ярдәм итмәсәң, Алла сакласын, бу ярдәм итмәүлек, әгәр дә синең чараң булса булышырга, син булышмасаң, ул кире кайтырга мөмкин. Бер бит, без бит бер җәсәд шикелле. Шуңа күрә әгәр дә бер урын авырта икән, без ярдәм итәргә тиешбез. Чөнки бер сыман без, бер гаилә сыман, бер җәсәд сыман. Шуңа күрә ярдәм итәргә мөселман, мөселман кардәшенә тиеш иң беренче рәвештә. Бу дөньяда, әлбәттә, беләбез, кардәшләрем, төрле кайгы-хәсрәт булырга мөмкин. Төрле очраклар булыр, булырга мөмкин. Һәм күпме дәрәҗәдә авырлык, яисә кайгы-хәсрәт булмасын бу дөньяда, мөселман кардәшләр бер-берсенә ярдәм итәргә тиешләр. Башкача булмый. Бер яктан, кардәшләрем, бу үзе кешегә Сыман, үзеңә имтихан ул. Ләкин анарга гына түгел, якында булган кардәшләргә дә бу имтихан. Син нәрсә эшләрсең микән? Мәсәлән, Фәриттә бер проблема килеп чыкты. Син янында торасың, син иптәше, дусты, туганы. Бу анарга гына имтихан түгел, бу имтихан сиңа да. Син нишләрсең микән? Ярдәм итерсең микән? Яисә ярдәм итмисең микән? Бу бер яктан, икенче яктан бу чара, бу Аллаһның рәхмәте, сиңа изгелек кылып, Аллаһка якынаерга. Шуңа күрә, әгәр дә без кардәшебезгә ярдәм итәбез икән, Аллаһ Тәгалә сиңа ярдәм итә. Онытма, Аллаһның ярдәмен телисең икән, син ярдәм ит кардәшеңә. Шуңа күрә бу яктан золымлык ягыннан, кайгы хәсрәт ягыннан төрле хәсрәтләр булырга мөмкин. Ләкин беренчесе, кардәшләрем, золымлыктан һәм җәбер ителүдән ярдәм итү, коткару. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер хәдисендә әйтә, мусульман мусульманга кардәш, ул аны җәберләргә дә, хыянәт итәргә дә тиеш түгел. Аль-Бухарида һәм Муслимда килгән бу хәдис. Һәм шулай ук сез беләсез, искә генә төшерәм, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер хәдисендә әйтә, әгәр дә ике кардәшне күреп, берсе залим, икенчесе мазлум, ягъни берсе кемгә гаделсезлек кылалар, икенчесе кем гаделсезлек кыла, күрсәгез, икесенә дә ярдәм итегез, ди. Шул вакытта кешеләр килделәр, әйтәр, теге кемне кемгә золимлык кылалар, аңлыйбыз инде, ярдәм итергә, ә тегеннәргә кем золимлык кыла, анарга ничек ярдәм итергә? Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, анарга шул золимлыкны, золимлыкны кылырга бирмәгез, ди. Һәм кыямәт көне ул сезгә, әлбәттә, рәхмәте булачак, иншаллаһ. Икенче кардәшләрем, ул анда бүгенге көндә тагын да актуаль рәвештә әҗергә, әҗәткә кирәк булса биреп торырга. Чөнки тормышта төрле чаклар булалар. Бүген син бирә аласың, иртәгә сиңа биреп торалар. Төрле чаклар. Бүген син Мерседеста йөрисең, иртәгә Акада йөрисең. Иртәгә Акада йөрисең, берсекә Мерседеста йөрисең. Шулай, шулай да булырга мөмкин. Тормыш, кардәшләрем, әйләндерә. Аллаһ Тәгалә өскә дә күтәрә, түбән төшерә дә. Безнең кулыбызда түгел бу. Шуңа күрә монда да, әгәр дә чараң бар икән, әҗәткә биреп торырга, кардәшең килде икән сорарга, биреп тор. Икенче тапкыр сиңа кирәк булганда Аллаһ Тәгалә сиңа да ярдәм итәр. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ман заллази юкридуллаһа кардан хасанан фаюдаифу лаху адаафан кәсира. Валлаһу якбиту ва ябсуту ва иләйһи турҗаун." Карагыз, бу кеше өчен түгел. Әгәр дә син әҗәткә биреп торасың икән, аның өчен түгел, Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм карагыз, ничек Аллаһ Тәгалә әйләндерә. Аллаһка ди. Аллаһка әҗәткә биреп торганга. Ягъни Аллаһ юлында бер нәрсә әйтәсең икән, эшлисең, яисә әҗәткә биреп торасың кардәшеңә. Аллаһка әҗәткә биреп торганга Аллаһ күпләртә арттырып кайтарыр. Аллаһ бит тотып калучы калучы һәм юмарт, һәм аңа сез кайтасыз. Аль-Бакара сүрәсе 225 аят. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм тагын бер хадисендә әйтә, Ибн Хаббандан килгән хадис, кем дә кем ди, мусульманга берәр дирхам итеп ике тапкыр, ике тапкыр әҗәткә биреп торган булса, Әҗере, әҗер савабы, берсен садака итеп биргән шикелле булыр. Кардәшләрем, кайбер чакларда әҗәткә биреп тору әҗер савап ягыннан болай гына садака бирүдән савабы зуррак булырга мөмкин. Монда тора кемгә бирелә һәм кем бирә, шул ике сыйфаттан тора. Шуңа күрә, кардәшләр, менә шундый очракларда да әйдәгез бер-беребезгә ярдәм итешик. Бер атна булсынмы, ай булсынмы, аны үзебезнең шул гадәти эшләребезгә кертик. Чараң бар икән, ярдәм ит. Чараң юк икән, ярдәм итмә. Синнән Аллаһ Тәгалә сорамый. Ләкин әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә, кардәшебезгә ярдәм итәргә берәр чара, форсат бирә икән, аннан да файдаланырга кирәк. Чөнки син Аллаһның колларына Ничек син Аллаһ сиңа булуын телисең, шулай син бул, син дә бул. Шуңа күрә әгәр дә ир хатынына карата үз вазифаларын үти икән, Аллаһ ризалыгы өчен үти. Хатынын да шулай үтерергә тиеш, кардәшләрем. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә, кардәшләребезгә ярдәм итеп, шул гамәлләр аша Аллаһка якынаеп, җәннәтле булырга һәрберебезгә дә насыйп әйләсә иде. Башкаларга карамыйк, кардәшләрем, үзебездән башлыйк. Башкалар үз өчен җавап бирәләр. Без үзебез өчен җавап бирәбез. Һәм һәрбер кылган гамәл, ниятләребез Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Субханaka Аллаһумма бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Валлаху يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.